Жаңалыклар вакыты студияда Лейсан Галиева исәнмесез. Бүгенге чыгарылышның төп темалары. Актүбәдә ат спорт ярышлары узды. Мәктәп укучыларына экологик тәрбия бирелә. Әлмәттә авыл яшьләре спартакиадада көч сынашты. Билгеле булганча, Татнефть компаниясе Берләшкән Милләтләр оешмасы глобаль килешүендә актив катнаша һәм әлеге халыкара оешманың Генераль Ассамблеясы кабул иткән тотрыклы үсеш максатларын хуплый. Компания үсеп килүче буынга да аерым игътибар бирә. Шулай итеп, узган шимбәдә анимация мәктәбендә экологиягә багышланган дөньядагы иң кирәкле дәрес узды. Тулырак алдагы сюжетта. Мы с вами начнем с 6 основных, ладно, которые нам будут доступны и понятны. Табигатьне саклау тәрбияле кешенең көчле сыйфаты. Шуңа күрә балаларда экология белән кызыксыну уяту бик мөһим. Бу миссияне Татнефть тотрыклы үсеш максатлары илчеләре үз кулына алган. Мы хотели детям рассказать, что, в принципе, каждый может сам ответственно относиться к жизни и начинать защищать нашу планету сам. То есть не надеяться на какие-то организации, на какие-то предприятия глобальные, большие, а каждый ребенок уже с детства может сам относиться к нашей планете бережно и следить за ней, чтобы мы еще долго-долго жили на ней. Проект 2020 елның декабрендә эшли башлый һәм 3 ел дәвамында нәтиҗәләр белән мактана ала. Проектны гамәлгә ашыру нәтиҗәләре буенча 2022 елда гына да республиканың 1049 уку йортыннан 72948 кеше укытылган, 407 дәрес оештырылган. Аларның программасында табигатькә сакчыл мөнәсәбәтне өйрәнү каралган. Су иң кыйммәтле ресурс, һәм аны саклау авыр түгел. Бары тик үзеңдә гади һәм файдалы булган гадәтләр генә булдырырга кирәк. Мәсәлән, теш чистартканда суны сүндереп торырга була. Волонтерлар сүзләренчә, бу 10 литр суны саклап калырга ярдәм итәчәк. Шулай волонтерлар планетаның коры җир һәм диңгез хайваннарына пластик калдыкларын нинди зыян китерү турында видео күрсәттеләр. Бу проблема бик җитди, аңа каршы бергәләп көрәшергә кирәк. Балалар да күп нәрсәне үзгәртә алалар. Мәсәлән, көнкүреш калдыкларын сортлап һәм моның өчен гаилә әгъзаларын агитацияләп. Но потом все закончилось. Меня швырнули в пакет с объедками. А когда его выбросили в общую кучу, я понял, я буду лежать в ней целую вечность. Балалар бик күп яңа һәм кызыклы нәрсәләр белделәр. Экология өлкәсендә белемнәрне яхшыртудан тыш, анимация мәктәбендә белем алучы балалар энергия алдылар һәм илһамландылар. Дети смогут совместить и приятное, и полезное, и в том числе здесь учатся творческие, креативные дети. Я думаю, они найдут оригинальный подход к решению подобных задач. Обязательно, что ребятки сделают какой-то интересный мультик, который будет побуждать других школьников, смотря на эту историю, то есть поступать так же, как они. Алия Байрамалова, Айдар Кабиров, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясы. Берәүләр табигатьне сакларга өйрәнгәндә, икенчеләре акча эшләргә өйрәнә. Яз җитү белән эшмәкәрлек фабрикасы укучылары үз товарларын һәм хезмәтләрен сатарга өйрәнүче ярминкәләрдә катнашалар. Гадәти булмаган ярминкә турында киләсе сюжетта. Шәһәрнең сәүдә үзәгендә узган ярминкәдә сатучылар балалар булды. Алар яшьтән үк бизнес нигезләрен үзләштерәләр. Дети представляют товары своего собственного изготовления, либо товары, которые они приняли под реализацию от наших бизнес-наставников, действующих предпринимателей города Альметьевск. Здесь изготавливают товары в течение учебного года, придумывают различные идеи, реализуют их и зарабатывают на этом свои первые деньги. Ярминкәдә 20-дән артык товар түре тәкъдим ителгән. Монда татлы ризыклар, рәсемнәр, уенчыклар, сувенир продукциясе һәм башка күп нәрсәләр күрергә мөмкин. Марк ярминкәгә гаиләсе белән килгән һәм аларның бизнесы да гаилә бизнесы. Маркның әбисе умартачылык белән шөгыльләнә, ә егет үзе апасына ярдәм итә. Я помогаю своей тете делать мыло. И как ты его делаешь? Вначале мы мыльная основа. Потом мы подготавливаем эту мыльную основу, заливаем форму, растапливаем мыло и заливаем его. Через некоторое время он застывает и получается мыло. А Глеб лимонад сата. Ул бу эшне күптән түгел генә үзләштергән. Как сказали, что будет ярмарка, пришла идея сделать именно лимонад, потому что не особо затратный и легко. Он выгоден то, что берут, во-первых, много людей. Сейчас уже за час много продаж произошло. Получается, людям это интересно.
что-то необычное, домашнее при том. Балалар ярминкәдә туплаган белемнәрен һәм алган күнекмәләрен кулланалар, ә ата-аналар эш нәтиҗәләрен үз күзләре белән күрәләр. Әгәр проект инвестиция комиссиясе тарафыннан хупланса, балаларның үз бизнесларын үстерү өчен грант алу мөмкинлекләре дә бар. Шулай ук яшь эшмәкәрләр шәһәрнең иң яхшы предприятиеләренә йөриләр һәм практикада компанияләрнең бизнес процесслары һәм аларның уңышлы хуҗалары белән танышалар. Алия Байрамова, Айдар Кабиров, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Актүбә бистәсенең ат спорты мәктәбендә Татнефть кубогына конкурс буенча ярышлар, шулай ук җиңү кубогы бөтен Россия турниры этабы узды. Әлеге турнир Әгерҗе авылының Батыр кызы үзе теләп фронтка китеп Беларуси фронтының хәрәкәттәге кыр эвакуациясе пунктында санитарка булып хезмәт иткән. 1944 елның 4 апрелендә сугышларның берсендә яралы командирын яу кырыннан алып чыкканда үзенә дә пуля эләгеп һәлак булган Гайша Әхмәтова истәлегенә багышлап уздырылды. Чараны оештыручы Татнефть җәмгыяте. 2 көнгә сузылган ярышларны тантаналы ачу чарасында безнең төшерү төркемендә булып кайтты. Ярышларда республиканың төрле шәһәрләреннән һәм районнарыннан вәкилләр катнашты. Бу спорт бик нык развиваться итә безнең республикада. Конечно, благодаря безнең ПАО Татнефть шул спорт развиваться итә. Бәйрәмнең дәрәҗәле кунаклары муниципаль район башлыгы Марсель Шәйдуллин, Татнефть компаниясе социаль мәсьәләләр буенча директор урынбасары Рөстәм Мөхәммәдиев, Татнефть компаниясе профсоюз оешмасы рәисе Гомәр Яруллин. Аннан оештыручылар бик матур итеп ярышны оештырганнар. Менә атлар турында да кайгырталар. Аның судьялары да бик матур судья итәләр. Инде менә килгән балалар, укучылар, олылар барысына да әһәмият бар. Ат спортын һәркем ярата. Ярышларны карарга балалар да, өлкәннәр дә бик теләп килгән. Гаиләләр белән килүчеләр дә бар. Менә бүген матур көндә балалар белән, иптәшем белән килдек. Шундый спорт карага, конный спорт. Җиңү кубогы ат спорты буенча гади бер турнир гына түгел, ә барлык илләрнең атлыларын гадел, затлы спорт көрәше идеясе белән берләштерүнең уникаль мөмкинлеге дә. Актүбә бистәсендә узган турнирда Гайша Әхмәтованың туганы Розалия Сәетова да катнашты. Менә аның бергә хезмәттәше Ютазы Бавл районы Ютазыдан Хәләпова Фатыйма исемле апа исән-сау йөреп кайтканалар, бергә хезмәт иткәннәр. Ул кайткач сөйлидер инде. Ул бик батыр кызы инде ди. Бүгенге ярышлар катнашучылар арасында бушлай лотерей билетлары да уйнатылды. Һәм һәрбер катнашучы менә шундый ярышларның программасы белән дә таныша алды. Выиграл лотерейный билет. Я очень счастлива, я только что пришел и выиграл. Конкур иң яшь, әмма шул ук вакытта иң тамашалы спорт түре. Монда җитезлектә дүрт аяклы дустың белән идарә итү осталыгы да барысы да исәпкә алына. Малайлар һәм кызлар арасында ярышларның җиңүчесе итеп Алабуга шәһәреннән Елизавета Ватякова үзенең Юнда кушаматлы аты белән танылды. Иратлар һәм хатын-кызлар арасында җиңүче Алабуга шәһәреннән Надежда Михайлова һәм аның Шингар кушаматлы аты. Достижений у меня много. Минем уңышларым бик күп. Президент кубогында аттым, федераль округ чемпионатында да җиңүләрем бар. Атым да бик тырышты. Лошадь меня постаралась, он у меня с душой мальчик. Җиңүчеләр алга таба Мәскәү шәһәрендә узачак бөтен Россия ярышларының финал өлешендә дә катнашачаклар. Узган елларда Габдрахман авылында Әлмәт муниципаль районының 50-нче спартакиадасы узды. Әлеге традицион чараның төп максаты авыл халкын физик культура һәм спорт белән актив шөгыльләнүгә җәлеп итү. Сәламәт яшәү рәвешен пропагандалау, район яшьләре арасында дуслык бәйләнешләрен ныгыту. Спорт бәйрәменнән репортаж белән Радифа Нагманова. 300-ләп катнашучы һәм 500-ләп җан атучы. Әлмәт районында традицион рәвештә уздырыла торган авыл яшьләре спартакиадасы быел Габдрахман авылында әнә шул кадәр катнашучы һәм җан атучыны бергәләп җыйды. Спартакиаданы ачу тантанасында район башлыгы Тимур Нугуманов та катнашты. Ул чараны оештыручыларга рәхмәт сүзләрен җиткерде. Нефть сәнәгате мәсьәләләре буенча Татарстан Республикасы рәисенең ярдәмчесе Шәфәгать Тахаддиновның авылны төзекләндерүдә һәм социаль объектлар төзүдә зур хезмәтләрен ассызыклады. Катнашучыларны шулай Габдрахман авыл җирлеге башкарма комитеты җитәкчесе урынбасары Ринат Мифтахов авыл спартакиадасының беренче катнашучылары да сәламләде. Балалар бит инде көчле, сәламәт булырга тиешләр. Без шуларны тәрбияләдек. Төрле кружоклар оештырдык. Алар көчле булсыннар, армия сафларында яхшы служить итсеннәр, эш урыннарында яхшы эшләсеннәр, әтәниләренә яхшы итеп булышсыннар дип тырышабыз.
Быйыл башка еллардан айырмалы буларак Спартакиада программасынан командалы уеннар төшерелеп калдырылды. Волейбол, хоккей, мини-футбол урынына ГТО уеннарын өстәтүләр һәм аркан тартышын калдырдылар. Оештыручылар моны авыл халкына эшне җиңеләйтү максатыннан эшләдек ди. Чөнки команда җыю җиңелләрдән түгел. Ә менә шәхси зачетта уенчылар ничек катнашкан булса, шулай дәвам итте. Быйыл шулай бу исемлеккә йөзү дә өстәлде. Bizning xalq üçün, bizning avılda yaşayışı yaşlar üçün iştirlər. Mənə motivativ formatda iştirilir, şunday əybət. O Abdurrahmanın özünün avılının indimatör buluğu, avıl xalqını qarşı alığı, uyuşqanlığının yuqarı dərəcədə buluğu, şunday motor, şunday köngüllü. Zamanча бассейнда йөзү буенча ярышлардан тыш авыл халкы арын спортта гер күтәрүдә, шахмат һәм шашка буенча интеллектуаль ярышларда да көч сынашты. 6 төрдә без катнаштык бүген. Шулардан менә йөзү буенча беренче урын алдык үзебезнең подгруппада. Кул көрәштерү буенча кызларыбыз икесе дә ике весовой категориядә икенче урын алдылар. И егетләребездән 85 килодан да югарырак весовой категориядә бер егетебез тоже икенче урын алды. Спартакиаданың гомуми зачетында 1000 ярым һәм аннан да күбрәк кеше яшәгән авыл җирләре арасында беренче урында Миңлебай, икенче урында Түбән Мактама, өченче урында Габдрахман авыллары командалары булды. 700 кеше яшәгән төркемдә Тайсуган, Кишү һәм Ямаши авылы җирләре командалары җиңүче дип табылды. Өченче төркемдә исә Сиренкина, Кама Исмәгыйль һәм Васильевка авыл җирләре җиңүче булды. Радифа Нугманова, Вадим Тарасов, Яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Бүгінгі шулар иде. Мин Ләйсән Галиева һәм монтаж операторы Олия Бейрамалова сезнең белән сау булашабыз, исән сау булыгыз.